Минме икән? Охшамаганда күк. Ул һәр чак яныңда янәшә, кеше ышанмаслык альбомдагы фотосурәтләрдән көнләшәм. Монда икебезгә бер җан әле, икебезгә бер тән, бер йөрәк. Шушы җансыз чагылышлар хәзер безгә караганда терерәк. Бүген кайларда без? Кемнәр белән? Без гомумән бүген бармы соң? Моңсуланам, сагындыра. Димәк, сагынырлык булган барысы. Әлбәттә Кумашаулый. Но Кумашаулый дип атасак инде. Һәр хәлдә кеше бер бит инде ул. Һәм аның көн буена бирелгән энергиясе дә бер. Син монда төбелешен мөгаен бәлки башка эшкә исраф итәсең, сарыф итәсең. Шул ләкин әле безне яшь саныйбыз. Шуңа күрә мин бик еш төнлә утырам кайткач эштән соң. Ул инде бик озак булмый, бер 3 сәгатьне, ләкин көн саен табырга тырышам. Яллар иҗатка китә инде, иҗат иткәндә булай, әлбәттә аралаштырырга тырышам. Но мине шунсы коткарамый бит, элек тә күп яза торган язучы түгел идем. Минем булай да күп басылмыйды, шуңа күрә минем әдәбият мәйданыннан кимүем бик сизелмидер дип мин әлдән әле барып үзем турында искә төшереп торырга тырышам. Юк, хәзер мин җиңел кичерәм. Ансысы хәзерге этапта мин бик алай үлеп бетеп, авыр тәмдә беренчеләрендә әлбәттә авыр иде. Ләкин хәзер нормально, киресенчә хәтта беләсезме, шыпырт кына менә байтып сизелмичә генә узуга караганда, булай хишугын реакция туа. Бер тискәре реакция һәр вакыт, уңай реакция каршы килә. Хәзерге фатирда да шулай, минем искесендә дә шулай иде. Ул бик гади әйбер булды. Безнең элек яшәгән фатир ул гомуми мәйданның 26 квадрат метр иде, бик кичкенә. Һәм аның балконы бар иде. Балконы киңлеге 1 метр булгандыр аның бәлки. Бәлки алай булмагандыр да, озынлыкка бер 2,5 лап булгандыр бәлки. Бала туды тавыш не, ул бик әйбәт эшләнгән иде, агачта эшләнгән иде. Шул. Һәм мин бер җәй көне карадым, анда кайыннар, әйбәт җил исә. Бәрәч мәйтәм, монда бит кронштейн белән өстәл куйсаң, нигә стенага беркетеп, урынны экономить итү максатында монда стационар өстәл түгел, нәкъ менә кронштейнда төшеп менеп йөрер өчен. Искиткеч урыны була бу дидем мин. Һәм шулай иттем, ул берни мәшәкатьсез булды. 2 кронштейн беркеттем дә, өстәл ясадым. Өстәл ул 1 метрдан тарырак иде киңлеккә, 1,80 булгандыр мөгаен. Тегеләй бер 50-60 булгандыр инде мөгаен. Шул, монда өстәлнең ниләре, мен анда фотопортретларын тизеп чыктым, үземнең яраткан шагыйрьләрне монда кырга зур итеп Хәсән Туфанның портретын чыгардым. Минем Хәсән Туфан белән вакытта бик мавыккан, гаять мавыккан вакыт иде. Иделдәге менә сезнең портретында тора бит, ул шулай ук мин элгән портрет. Аны миңа Радиф Гаташ бүләк итте Казанлыкларыннан киткәндә үзе. Шул красаны саклагыз. Җәй бит инде кичкенә квартирада нәрсә интегеп ятырга дип хатынны бөтенләй анда кайтарып куйдым да. Алар анда яттылар, миңа көн итәр өчен менә шушы балкон менә моннан җитте. Мин шунда ук матрас чыгарып аттым, мендәр чыгарып аттым. Булай инде эшлисең дә анда ул матбугатта эшләгән вакытта мин төнлә эшлидем күбрәк. Хәзер дә иҗатка төнгә кала инде вакыт. Шул. Ягъни утырасың, эшлисең бер иртәнге 3-кә кадәр. Булды, әйберне калдырасың да, шунда матрасны җыелып торган матрасны җәеп атасың да. Йоклыйсың, иртән торасың, җыштырып, бөтереп кенә куясың да матрасны. Чыгып китәсең, эшкә кайтасың, эшлисең менә шундый. Монда инде хәзер социаль ипотека буенча сурак фатир алгачанда мин шулай 2 балконлы итеп алырга тырыштым. Аның берсе инде хатынныкы дип әйтик, чүпрәк-чапрак фәлән дигән өчен, берсе менә дан ушай максатчан рәвештә эшләтеп әйбәтләп, яхшылап, ул үзенә күрә үзенә күрә генә түгел, ул минем өчен дөньяның үзәге кая дисәгез, мин әйтәчәкмен.
Шул адрес боюнча 11-нче катта урнашкан балкон дешекме. Өстәл уңайлы инде шигырь язарга һәм гомумән иҗат итәргә. Бигрәк тә проз өчен, утырып эшли торган эшләр өчен, бигрәк тә ниндидер сценарийлар язганда, мәсәлән, анда менә шушының кебек китаплар таралып яткан була. Өстәлдә әле берсен алып карыйсың, әле икенчесен алып карыйсың, анда берәр утыра торган урын булса әйбәт инде. Гомумән алганда иҗат итәргә. Шигырь язар өчен мәсәлән, юк, мин алай өстәлне бик әһәмиятле дип күрмим. Гәрчә хәзер инде мен өлкәнәгә барам, әлбәттә өстәлгә утырып язасым килә. Яшьлектә анда көтүгә дә йөргәндә дә шигырь язалайды, кар күргәндә дә шигырь язалайды, мәсәлән, минем. Беренчедән образлы фикер йөртә. Шигырьтә һәм әдәбиятта гомумән. Икенчедән туган телеңне белү һәм ярату. Бәлки хәтта беренче ятта ярату һәм белүдә. Тырышлык, әлбәттә. Һәм бер туктаусыз өйрәнү дип саныйм мин. Гәрчә үзем күзәтүләрем буенча безнең менә күп кенә язучылар, әдипләр менә соңгы пунктны шәптер әһәмияткә алмый кебек, игътибарга алмый кебек. Гиппократ антында бар бугай, һәр хәлдә аның исеме белән бәйлиләр кебек минем хәтеремдә булганы. Ул әлбәттә медицина өлкәсенә карый. Зыян салма, не навреди. Әгәр дә без бүген дип әйткәндә, менә нәкъ менә бүгенге көн, бүгенге чорны алабыз икән. Минемчә менә иң куркынычы шушы. Вазгыятны бәяләп бетермичә, аны тарихи ясылыкта анализламыйча нәрсә ничек икәнен фикер сүз әйтер алдыннан, халыкка тәкъдим итәр алдыннан, халыкның, җәмәгатьчелекнең фикерен оештырырга тырышыр алдыннан. Менә бу постулатны уйларга кирәк, минемчә. Күп кенә вакытта кирәкмәс сүз әйткәнче дәшми калган артык. Максат кую булды микән ул? Һәр хәлдә хәзердә әле мин бу сорау турында уйлаганда каушап калам. Минем әлбәттә үземне язучы һәм шагыйрь итеп танысым килә. Ләкин ул минем танудан гына тормый бит әле. Кечкенә вакытта мәктәпкә кергәч инде дәреслекләрдәге шигырьләрне һәм анда күнегүләргә бирелгән проза өлешләрен укырга ярата идем. Нинди китап булгандыр, уку китабы микән инде. Минем алай дип истә түгел, ул Әлиф Байышы ниндидер китап кебек истә. Бер китапның артында 3 автор бар иде. Берсе Тукай, мин аны ул вакытка белә идем инде, туган тел җыры буенча, башка шигырьләр китаплары буенча. Муса Җәлил һәм Галимҗан Ибраһимовның Алмачуардан өзек яз башы дип бергәннәр иде. Шул матур табигать турындагы өлеше. Менә мин аларны укыдым, ул вакытта аларның рәсемнәрен күрдем, карадым. Да шунда туды минем беренче теләк. Менә минем дә шушындый китапларга керәсем килә. Минем дә шушындый китапларда үземнең рәсемемне урнаштырасым килә дип. Шул аннары әкренләп кенә инде каләм чарлый башладым. Аңлап өлгергәч, һәм дә рифм булырга тиеш, һәм дә тема булырга тиеш дип инде. Теләсәң инде теманы алып, чишмәләр турында, болыннар турында, авыл турында, әти-әни турында аларны рифмага урнаштыра башладым. Ул бик матур вакыт иде. Беренчедән күтәренке, рухлы вакыт, бөтен кеше 90-нчы еллар. Шул матбугатның бик популяр, бик шәп чагы, менә безнең үскәндә генә дә мин укыган журнал, гәҗитләрдән инде Салават күперенең искиткеч чораны, котышкыч тиражлар ул вакытта бөтен кеше ягылып яратып укый. Шул Сабантуй газетасы, Сабыйга дигән журнал чыкты бер заман. Мирасның кушыктасы булып, менә хәзер дә тергезсәк яхшы булыр иде минемчә. Шундый борынгы әсәрләрне бүгенге телгә адаптацияләп әзрәк балаларга бирсәк, бик матур булыр иде ул. Шуңа күрә ул миңа бик табигый һәм нормаль кебек тоелды ул вакытта. Ләкин беренче тапкыр басылганчы мин шактый кыенлыклар аша уздым. Чөнки күпме генә җибәрсәм дә, кая гына җибәрсәм дә ничектер мине бердә бастырга теләмәделәр. Мин үзем бик рәхәт хисләрем, бик ләззәтле хисләрем узак бармый. Гадәттә бик тиз уза, бер эйфория гына булып ала да,
Аннары тагын хәзер бит инде бирек танылу алгач ул җаваплылык берме-бер арта, чөнки хәзер килеп күзәтә баралар кебек, көтә баралар кебек нәрсә эшләр, ничек эшләр, әйбәтрәк булырмы, начаррак булырмы? Бу җаваплылык өсти һәм минем үземдә беркадәр курку да уята. Булырмы, язалармы? Чөнки мин үзем куйган бик күп тырышлыктан тыш, мин аның иҗат процессының миннән генә тормаганын да аңлыйм. Ул җәһәттән әгәр дә берәр мизгелдә бер нәрсә булмый башлый икән, менә шуны дөрес бәяләрлек булсын иде дип телим. Былай зур эшләрдән соң, җитди эшләрдән соң, минем әйтәм бит, гомумән менә язып булмый гына, бармый, җөмләләр төзелмәй, рифм табылмый, ул бик котышкыч авыр, фаҗигале вакыт дип әйтер идем хәтта. Аны шул гыркайлап яна аннары өстәп җибәрә үзе, кальдеронга сылтама ясап дип хәтерлим мин. Художество әсәре ул бит форма гына. Форма менә драма ул форма. Проза ул форма. Әгәр дә аның эчтәлеген шигырь белән эшлисең икән, шигырь белән тулыландырасың икән, бу очракта минемчә ул хыянәт саналмыйдыр. Мин прозада һәр хәлдә драматургия катлаулырак инде шулай эшләргә тырышам. Ягъни ул тизмә булмавы белән генә аерылып тора шигырьдән. Минем өчен үземә иң авыр жанр драма әсәре. Һәм яшерен батырын түгел, иң яратмаган жанр. Үземә иң ошамый торган. Чөнки шигырьдә, мәсәлән, мин беләм, мин яздым, аның өчен мин җаваплы. Мин аны шулай күрәм һәм шулай яратам. Проза әсәрендә шулай укыйм. Но әгәр дә анда китап чыккан очракта инде дизайн буенча итеп барырга мөмкин, ләкин анда да шулай кулак сала. Монда драма әсәрендә бер заман син бөтенләй төшеп каласың. Менә син китереп бирдең, бүтән син кирәкми анда. Анда әлбәттә кайтып әйтергә мөмкин, моны үзгәр дип, бу инде язучы кешене үтерә торган әйбер. Үзең язгач бит инде бетте, син бит инде ахи әсәр язган кебек. Монда төзәтергә алыштыра сойлар һәм аннан да иң куркынычы, син әйтмичә генә алыштыралар, үзгәртәләр. Композитор нәрсәдер куша, режиссер нәрсәдер куша, нәрсәдер бута, абыты алыштыра. Мин гомумән иҗаттагы бөтенләй бер кызыксындыра. Мин укырга һаман да өйрәнергә тырышам. Яңа формаларны, яңа әдәбиятны, яңа төрләрен, яңа эчтәлекләр, хәтта алай дип әйтү әзрәк нидер инде ул, урысчалап әйткәндә кощунстводыр. Менә бер заман мин шигырьне аңлап бетердем кебек тоелган иде. Ягъни мин беләм аны инде булырга тиешлеген, ничек булырга тиешлеген, башы нәрсә белән башларга тиеш, ахыр нәрсә белән, техник яктан нәрсә булырга тиеш, анда рифмалар, нинди рифмалар яхшы, нинди рифмалар начар, аллитерация. Шуңа минем өчен пуша башлаган да яңа нәрсәгә дип аралашып тотып аны шигырьне кылычлый башладым кебек тоелган иде. Шулай итеп аннары прозага күчтем. Мин проза билгесезлек иде ул вакытта. Хикәя ягъни. Olan bir вакыйга һаман үзем сүрәтлим. Бүген инде әзрәк шулай прозада да мин техник ягында шамалый башладым кебек. Гәрчә ул әлбәттә бөтен иллюзия гына чынлыкта. Аны аңлап бетереп, шигъриятның серне төшенеп бетереп булмый ул. Вакытлыча түгел. Һәр хәлдә бүген мин яңа әдәбиятны укый башлагач, анда Көньяк Америка шигырьләре. Яшә үзебезнең бурынгы шигъриятны, шул халык җырларын, халык шигырьләрен дә мин күп вакыт аңламыйдым, нишләп менә башында 2 елында бер турында җырлана да, аннары икенче нәтиҗә чыгара. Бүген менә хәзер төшенеп киләм кебек нәрсәгә икәнен. Шундый әйберләр, син бик гади дип уйлаган әйберләр, баксаң бик тирән һәм икенче төрле булып чыга. Шуңа күрә бүген мин инде әдәбиятның серне төшендем дип әйтергә базмыйм. Бәйле әлбәттә. Ул бит шулай җәмгыятьнең бер өлеше, Экзюпериның әсәрендәге Нәни Принц кебек бер үзе генә бер планетада калып, үзе укучы да булып, үзе язучы да булып кала алмый. Мине дип саныйм. Дип саныйм һәм менә 30-нчы еллар үрнәкләре, без бүген хәтерләми торганда шагыйрьләр, язучылар, алар бит шулай эшләнгән, ясалган әдипләр. Менә Мансур Крымовлар, әйме, без теге
Хәзер бүген бөтенләй төшеп калганнар, ләкин алар булганнар, алар язганнар, алар төзек шимерләр эшләгәннәр. Редакторларның хезмәте белән сипләп, алар матбугатта басылганнар. Әгәр дә бу нидә әйтәбез икән? Балала. Без аны бүген бигрәк тә нидә күрәбез? Башка профессия ияләре, актерлар, китаплар чыгара, биографияларын, мемуарларын язалар. Анда әлбәттә күпмедер бәлки күпрәк инде кемдә әзрәк редактор кулында уйныйдыр. Ләкин бик гади итеп караганда, аның өчен бары тик тел нормаларын белергә генә кирәк. Ә менә затлы, яхшы, тирән, уникаль язучы булыр өчен монда тел нормаларын белү генә җитми минемчә. Безнең иң күңелсез әйберләрнең берсе һәр өлкәдә. Biz башта җимерәбез. Аннары шалбар изүләрен җырта, аны төзәтергә, үзгәртергә, яхшыртырга тырышабыз. Менә бу конкурслар бер 15 ел элек булса, бер 20 ел элек булса. Без бүген әдәбиятыбыз нинди булыр иде икән? Менә бу Хәсән Рабиларның, Ләйс абыйларның, Дәви абыйларның иң сәхәр вакытларында, дәресләрнең язган вакытларында яшьләр күләме нинди булыр иде? Күпме яшьләр килер иде? Ничек тартылырлар иде? Нәрсә язарлар иде алар? Ләкин алай да бер нәрсә эшләмичә утыруга караганда, бу барыбер әлбәттә, әгәр дә синең төпле мәгариф системасың булмый икән, андың милләтнең сакланып калу ихтималы бик кичкенә. Бик аз. Ләкин дөнья бүген генә бармый беренчедән. Чөнки бүген тилгән әйбер, ул иртәгә инде рөхсәт ителгән булырга мөмкин. Тарихта без моны бик еш күрәбез, бик тәбез. Аны я үзең даулап аласың, я берәр нинди сәбәпләр аркасында мондый кануннар чыгаручылар үзләре чигенергә мәҗбүр була. Һәм менә мин үзем матур киләчәккә, якты киләчәккә ышанам, абсолютно ышанам. Алай булмаса, минем бүген яшәүемнең, эшләвемнең һәм иҗат итүемнең бернинди мәгънәсе булмас иде. Ул күзлектән караганда, менә бу конкурслар беренчедән бүген иҗат итүчеләргә күпмедер мотиватор булып тора, ярдәмлек булып тора. Икенчедән ул киләчәктә безнең менә башка шартларда яшәргә һәм иҗат итәргә мөмкинлек булган чорда чорга күпер булып торырга мөмкин. Ягъни менә хәзер һич югы шулай ук менә бүген еш телгә алынган Хәсән Туфаннарны искә алганда, аны төрмәгә алактыручылар белән мин шулай башыма сыя торган әйбер түгел, ул үзе кайтып аннары 20 елдан соң әйбәт кенә аралашып, исәнләшеп күрешеп йөри. Аны сорыйлар, Хәсән ага, ничек алай? Иҗатчылар, дуслары, ниләр үзләренә? Алай талай түгел ди, алар менә без кайтканчы укучыларны югалтмыйча, әдәбиятны исән-имин калдыра алдылар. Хәзер менә алар кайтты, һәм аның Тохтар Туфан нинди шигырьләр белән кайта. Менә бу җәһәттән дә бу конкурслар бик кирәк минемчә. Бик кирәк, алар бетмәсә иде, алар күбрәк булса иде. Ул барыбер үзенең эшен эшли минемчә. Авыр сорау бу чынлыкта. Юк, бер яктан караганда бик җиңел, икенче яктан бик авыр. Кеше иҗатчы да шул исәптән инде ул үзенә сеңдереп барган әйберне аннары үзе аша уздырып, иләк аша уздырып, яңаша тәкъдим итә дип саныйм. Ул җәһәттән караганда минем остазларымны санап бетергә сез. Һәр кемне укыдым мин. Берсеннән менә булай эшләргә кирәк дип карап алсам, икенчесен менә булай эшләргә кирәк түгел дип карап алган нәтиҗәләр. Булай фикерләшә, аралаша торган кешеләр мин Рәдиф абыйга ташны аерым атар идем, мәсәлән, чөнки студент вакытта әле күренә башлаганда гына менә ул күтәреп алып, Хасановларына беренче минчик әзерләгәннәрдән хәтерлим, беренче шигырьләрне ул бик күп көч куйды. Яңаша аңлатты миңа һәм мин үзем дә шундый бер сизәм, мин әзрәк Рәдиф абыйны онытып җибәрәм кебек. Шуңа күрә менә хәзер аерым туктап аңа аерым рәхмәт әйтәм. Даими аралаша торган әдипләрдән Рыкаил абый белән Газинур абыйны мин атамыйча калдыра алмыйм шуңа.
Мин хәзер дә бүген һәр язганымны Рыкаил абыйга күрсәтмичә калмыйм. Аның фикерен алмыйча, икеләнгән урыннарда, бәхәсләшкән урыннар була. Минем гадәттә беләсезме, эш өстәлендә китаплар тормый. Минем эш өстәлендә принтер бар, ноутбук бар һәм кагаз каләм була инде. Компьютер тормышка килеп кергәч, аннан баш тарту сәер дә һәм кирәксез дә ахмаклыкта инде минемчә. Чөнки ул шактый эшне җиңеләйтә. Дөрес, мин үзем шигырьне һәрвакыт беренче вариантын кагазда язам. Кагазда минем перьевой ручка белән язам инде мин гадәттә. Беренче кагазда төшерелә, аннары шигырьне компьютерда җыйгач, шигырь турында сөйләгәндә инде без. Карап, төзәтеп, чыгулар эшләп бетерү компьютерга тапшырыла. Прозаны нигездә компьютерда язам. Чөнки прозада күп нюанслар күп, нечкәлекләр күп, җөмлә төзелеше мәсьәләсендә минем үземә аның әсәрнең фигурасы да, формалары да мөһим, аның яңгырашы мөһим, кушымчаларның нинди тәртиптә ничек куллануы мөһим. Ул җәһәттән караганда компьютер күпкә җайлырак. Китаплар минем анда дивар буйлап киштә, һәм шуның бер киштәсе һәрвакыт буш. Менә монда янымда гына торган киштә һәрвакыт буш. Анда китаплар һәрвакыт алышынып тора. Менә мин хәзерге вакытта нәрсә белән мәшгуль, ул шул темага багышланган китаплар анда. Менә соңгы шундый китаплардан берсе, ул безнең алдыбызда Дамир Шәрәфетдиновның традиционная культура татарского народа, юность древнего Сабантуя. Бу Казан Сабантуяның сценарийын әзерләгәндә минем төп чыганак шушы булды. Иң кадерле, иң якын китаплар алар янәшә инде. Бу гына үрелеп аларлар. Шулай ук менә минем гел алышына торган полканың киштәнең өстендәрәк ул Нахи Сәмбәтнең гомумләштереп әйткәндә 5 томлыгы инде. Икесе аның фразеологик сүзлеге, өчесе мәкалә. Алар гел шулай ук җиткәндә һәм мин иң еш мөрәҗәгать итә торган китаплар бу. Айрым атап шуны әйтәсем килә, менә бу минем кулымдагы Нахи Сәмбәтнең китабы. Ул минем генә китап түгел, ул Әмирхан Янекинең китабы. Айрата буларга мөрәҗәгать итәргә ярдәм итә минем Зөлфәт, Әхсән Баянның бар китаплары, кемнең, мөдәррисләрнең әлбәттә бөтенесенең, Роберт Әхмәтҗанның бар мондай сериядан. Булар шулай ук иң шәп китаплары минемчә. Мин күңелсез булганда да, күңелле булганда да Зөлфәтнең Зөлфәт турында әйткәндә, мөдәррис турында да шулай ук. Теләсә кайсы вакытта, теләсә кайсы битен ачасың да, укыйсың да һәм барыбер рәхәт булып китә. Тукайның кешегә әйләндерә барышында Тукайның томлыклары минем өчен бик зур роль уйнады. Шуңа күрә Тукай ул минем шулай ук менә бу соңгы чыккан 6 томлык, ул минем һәр даим уем җиткән иде. Шул мин бик яратам Ноис Гамбәрне, яшәү тамары. Ул миңа шулай бик зур роль уйнады минем иҗатчы булуымда. Менә бер китабы. Аның бөтен иҗаты шуңа сыйып беткән. Тагын бәлки берничә мәкаләсе, берничә әйберсе бардыр. Ләкин гомумән бөтен иҗат менә монда ул фәләннәрнең дигәндәй томлыкларын йыгып сала. Һәрбер сүз менә бу китапта үз урынында. Һәрбер үтер үз урынында бу искиткеч. Шул инде рус әдәбиятынан әйтсәк, менә Сергей Довлатовны бик яратам мин һәм бер туктаусыз үсәргә кирәк дип әйтүдән чыгып, тәкъдим итер идем менә язучыларга. Шулай ук минем бик яраткан авторым Курт Воннегут, Америка язучысы. Мин аның стилен дә бик яратам, әсәрләрен яратам, ул күтәргән темаларны бик яратам. Бик кадерле. Аның белән бергә эшләгән студенткасы дип әйтсәң ярый инде, укучысы бу, әйбәт. Укучысы Сьюзен МакКоннелл эшләгән китап менә бу Курт Воннегут. Пожалейте читателя ди. Как писать хорошо.